Selam dostlar, benim sizge bik yaxşı yanalığım var. Tağın 18 gündən, nibara 18 gündən yemli jidəşək. Biləm, siz onu bik zarğıb kütəsiz. Şulay zarğıb kütəsiz hər atına sayın TMTV telekanalında təmli kreş tapşırığın. Мен Булат Bayramov, hər barşağısında qaynar selamlayım. Həmin uzaqqa suzmayız, qonağımızın da şaqırabız. Siz onu şulay biləsiz. Jırşı Ramil Zakirov. Ramil, selam. Selam Seni Bulat. kurmaganga. Simit benim kolegim de hazır. Nişek bulalım. Simit, kollega, TMTV'de tapşırı alıp barasın. Ayy. Ha? Kollega. Kollega, şulay bulasın bitinde. Evet, ayy. Aşıyma? Elbette, nişek Alıp barışı bular ona şulay. Ben etkende biz bir icad kişileri, bilirsin. Bizge icad bilen beyli bulgan, nindi de bulsa, hüner ol көңілі bizge yakın, hem indi, şuna göre. Şulay. Bulak da alıp gelgensin iken Ramil. Elbette. Neresi alıp geldin? Boş kulağın kelmegensin, kurset. Men indi, Mena bitinde 33 yaş. Oba, bigrek, olaygansın. Ömürler öte, mene şuna göre şu 33 yaş. Var idi. Dert var idi. Mene soňky jürüm benim ömürler öte dip atala. Ömürler öte iken o. Почти. Hem şu mene şu oňaydan men bitinde 90-njy ýyllarda ösken bala hem bilesinmi mene şonday nerse sezdim benim wagt nostalgiya bolup ala. Hem mene men siňa şonday 90-njy ýyllardan şonday mene oyunçuklar, birisi Tetris, birisi mene men indi bilmem mında belki qarawçylar arasında bardır yaratıp oynagan mene şonday men bilmem nerse dip ataladyr. Нәрсе дип аталадыр? Ну, короче, бужраларны шундый нигә кертергә кирәк, әйе. Мен моны кызыма көтәшәкмен. Әйе. Ой, кызым, һәм классика инде ул Тетрис. Рәхәтләнеп. Эшли торган? Конечно. Тукта. Шунда эшли. Ну, аның батарейкалары юк комплектында шулай диләр, ну. Алып киям батарейкасында тукмаган инде. Ну, һәр хәлдә беләсең. 1000 га алган 10 сумга батарея жәлләгән менә. Рамил. Һәр хәлдә беләсеңме, теге уйнамасаң да эшли торган. Эшли торган. Уйнамасаң да куйырга була. Yok, Ramil, мен шаярттан бик зур рәхмәт. Мен моны балаларыма көтәшәкмен. Яра алысына тигән иде инде монда уенчыклар. Аха. Уртанчысына тиде. Кичкенәсе. Мен ничек уйлыйсың? Мондай берне бөтенләй белмей. Хәзерге замана балалары гомумән менә мондай бер уйнарлар микәнсең? Әлбәттә уйнашак, кая барсың? Планшетын тартып алсаң. Әйе, шулай. Мин һәрхәлдә планшет биргән дә юк аңа. Менә әйтермен, кызым бу ультра яңа модный планшет дип әйтермен. Менә шулай әйтермен. Балага нәрсәсен дә ышана бит ул. Ну, батарейкасы юк инде. 2 батарейка, Рамил. Менә бу нитмәгән. Син беләсең, шунда шигырь бар. Эх, Рамил, Рамил, Рамил дигән. Ха? Саран Рамил дигән. Юк. Ул анда теге этлекләр эшләгән дип әйтик мен инде. Шундый бу алар шигырь бар. Рамил, Рамил дигән. Рамил Закиров бездә кунакта. Тәмле крашыбызны башлыйбыз. Рамил бүләгән өчен зур рәхмәт. Мин буларның икесен дә Аллаһ бирсә имам кайтып китәчәкмен. Яме, булды. Так. Тапшырның шарты булайрак. Biz inде 10-нчы сезон икән беләсеңме? 10-нчы ел тәмле сезон. 10-нчы ел. Менә. Получается, миңа 23 яшь булганда сез беренче сезонны төшергәнсез. Әйе. Син килдеңме тапшырышка? Сен тапшырга килгән барбы? Килгән бар, әйе. Кашан килдең син ничәнче елда? 2016 елда. О, уртасындарак килгәнсең икән син. Якынча шу уртачынар. Плюс-минус дип әйтегез. Кара, хәзер инде күп сулар акты, аннан соң беләсең. Күп шулпалар пеште. Бәлешләр ашалды, бургерлар ясалды монда, пироглар, хәтта тирамисулар да булды диерсең. Менә хәзер булай, син көрәшәсең шартлы көндәш белән, бер үзең. Сиңа хәзер алдыңда пәйда булачак монда 2 төрле ризык пешерер өчен ризыклар җыелмасы, продуктлар дип әйтәбез, ингредиентлар. Син башта берсен сойлап аласың. Аннан соң сиңа бонус шундый ни, мәсәлән, джокер диләр инде. Кемгә дә булса шалтыратып ала аласың. Дустыңа. Әйе. Алло, достым, яисә хатыныңа. Хатының исеме искә төшерә? Илюза. Илюза, кей, булыш ярдәм итеп. Ярдәм итәме, юкмы, анысы инде белмим. 1 минут вакытыгыз була. Киңәшләшергә. Аннан җиңсез калган инде эшли башлыйсың. Тапшыру ахырында нәрсәдер килеп чыккан ризыкны күрсәтәсең миңа. Мен сиңа күрсәтәм телефоннан нәрсә килеп чыгара тиешле икән. Якынча плюс-минус туры килсә, сиңа тапшырыбызның генераль партнеры Күкмары металл саба заводыннан әлеге Күкмары табасы бүләккә. Ягъни Илюза кей. Менә кемдер нәрсә тотып кайта, балык тотып кайта, ә мин таба тотып кайтам дип әйтәсең. Тырышырга инде монда таба. Менә тырыша. Юк икән, фотографиясына күрсәтерсең Илюзагә. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Син әзерме?
Менә бит күренеп тора. Хәзер. Әзер булсаң, киттеге дә башлыйбыз. Рамил, менә, бүген күреп торасың, рецептта икесендә дә иремчек бар, эме? Иремчек бар. Ләкин мондый ингредиентларны әле мин беренче тапкыр күрәм. Нидә? Бу миңа калса иң җайлы рецептларның берседер. Мин монда икән белмим. Мин ясаганым юк моны. Ләкин мин инде якынча төшендем. Монда да катлаулы түгел кебек, ләкин мин моны аңлам нәрсә икән. Мин аңлыйм шикелле, әйме? Менә моның нәрсә икән. Бу сметанник түгел микән? Сметанникмы, творожникмы, ниндидер шундый не була бит, пирог. Ну, оны әс. Мондай гына пирог була белән инде ул. Рамил, творогы күп. Рамил, белмим. Шуна бит, белмим. Бусы мин белмим нәрсә икәнен. Мин монда дөресен генә әйткәндә творог белән сыр ул Икесе бер нәрсә бит инде. тәмгәл килә торган белән. Бусы тузлы, бусы тәмсез. Ну, в смысле, тәме юк. Тәмсез дигәнем инде. Юк, тәмле. Сез, Тәмсез һәм Андай, яшәшә. Яра, әйдә, шалтыратабыз. Кемгә шалтыратабыз? Менә бармы синең бик тә оста кулинар, пешекче, дустым, белмим, туаның, әниләр, апалар, Беләсеңме, шалтырат- хатыным. Хатынга шалтыратмыйбыз. Ул үзе өйдә пешерсен, аны өйдәтмибез. Шалтыратабыз. Хатыны саклый. Минем дусларым арасында, мен гомумән әйткәндә дусларым бик күп, но шулар арасында бар. Менә ничек, исемен соңрак әйтербез. Менә ничек әйтәләр, йомшаграк булган ир-атларга. Ничек йомшаграк? Нәрсәдә йомшаграк ул? Тотып карарга йомшак. Юк, Характер холкы йомшак. буенча. Теге кайбер якта мәмкә диләр, әйме? Кайбер якта бузау диләр. Мин әйтмәгән, мин теге толерант кеше буларак инде. Кайбер җирдә шүпрәк диләр. Шундый җегетем дустым бармы? Шулай диек. Бу синең дустың белән соңгы сөйләшү булды. Ни өчен шулай дим мин? Чөнки ул ашарга бик күп пешерә инде. Һәм ашарга пешергән өчен генә син аны хәбәтерендә аттың. Юк инде, гомумән әйткәндә, теге андый Ул кияүдәме? өйләнгән. Юк инде ул кияүдә, димәк. Кияүдә. Өйләнгән, Исеме? Фаил исеме. Шуңа шалтыратабыз. Баязитов түгелдер. Баязитов. Фаил. Ул минем дә дустым. Кай җиренә сугайм мин хәзер. Юк, ул белә ул. Юк, нормальный җегет ул, теге юморда аңлый торган җегет. Замна батылда да булды хәтта берсендә әле. Әйдә, шалтырат. Фаил Уста пешекче дисең син аны, әйме? Прическин дип язылган. Фаил прическа. Ай. Модный булырга тырыша торган җегет. Бро, Якынрак күтәр. сәлам. Сәлам Фаил, син тәмле көрәш тапшыруында менә бик хыялланган идең инде. Булат абыең Байрамов монда, Рамил Закиров миндә. Ул сине үтереп мактады, шундый якын дустым ди, шундый менә һәр вакыт ярдәмгә килә торган ди менә. Шын ират, шын молодец ди дейме. Хәзер ул миңа булышырга тиеш дигән сәдер пешерергә. Аңлат әйдә, Рамил. Мин сине каблук дидем, братан. Так. Короче, монда хәзер миңа нитләр, бирделәр продуктлар. Әйдә мин сиңа хәзер әйтеп чыгам нәрсәләр бар икән, әйме син миңа әйтәсең нәрсә пешереп була алардан. Тегесеннән башла. Менә беренчесе. Беренчесе иремчек, сыр, йомырка Һәм яшел. һәм яшеллек, ну, Яшел үлән, петрушка укроп булды. Менә 4 ингредиент ни бары. Нәрсә пешереп була? Бергә кушып нәрсәдә пешерергә кирәк, әйме димәк. Син беләсеңме, мин әдәсен шалтыратканчы алдым кулга сыр, алдым кулга иремчек, яшел шәрәлмә икән, нәрсә пешерим икән дип утыра идем как раз. Бер йомырка бар, күкәй. Менә күкәй артына барып кына мәчән холодильникка мәйтәм, скорей диго мин хачапури пешеремен дип уйлап. Ну, бу синең бигрәк сәер хачапури була. Оны юк. Әйе. Так, икенчесе әйдә. Давай, икенче не? Ингредиентлар. Ингредиентлар, әйе. Шулык күкәй, шулык иремчек. Вакыт бетә. Әйе, он, Бераз гына. шикәр, бераз гына, аннан соң Шмәтән. каймакмы бу? Әйе. Каймак һәм сөт. Так, он күкәй коймак һәм сөт, не, күкәй. Ага. Басасы битте. Просто камыр пешергәнме? Тукмаш бит.
Тукмаш бас дейді. Все, рахмет Фаил. Рахмет, бик булыштың сен менә, брат. Камыр Батыр давай. Камыр Батыр ясарга. Ладно, давай, рахмат бик зур. Бик ярдәм иттең сен миңа. Пока. Әйе. Рахмет Фаил, рахмет. Сенің телефонында Фаил прическин деп тұрасың екен. Біліп тұр. А у меня старый друг Виктор, а он будет уже. Әйе, қор. 33 yaşam, әйе. Мен айса өз яшым турында бүтінде бір сөз әшмеймін. Ярар, Рахмет Фаил. Пока. Өзің нендей достың да шынды екен. Так, ну мен бу хачапури деймін. Ну бу хачапури түгел. Әйе? Хачапурida бит қомыр була. Нәйгәс менә монсын сойдык. Әлісі пішесің сен жоқ сөйладың? Мин моннан бәләкәй пирог пешерәм. Нендей пирог, әнешек? Белмим, менә қомыр ясыйм, он белән, сөт белән бутап, йомырка белән бутап қомыр ясыйм да, өстен сметана, творог салам, шикәр белән бутап. Творожник була. Или Тегісін сөйламысың? монсын сойдык. Менің ойлауымша мелматсеме бик жайлы, бик ғади, сен қара азапланасың келеме? Біраз Мен жеңіл просто өтесің минем келеме? теге үз-үземә ниндидер вызов кебегрәк. Ярар. Бұ, сөйлесің. Аха. Болды. Әйе? Точно. Кері қайту жоқ тегісіне. Ярар, Бер. әйе. Шушын сөйлесем. Сенің не бары 30 минут уақытың бар. Кеттік, сөйланды мына мұнсы, тұқмаш басабыз мына мұнны. Ярамел, шулай айттырып әдем. Тұтып тұрма. Башларға керек болашақ ішті. Нәрсе әшлейбіз? Әйде, ғап-ғади юлыны сөйлейбіз. Сырник ясыйбыз. Әйе. Әйе, мен де шулай бөләгән едім. Мен аның исемен генә онытып мен менә күрдем дә сразу әйттем. Бу бит сырник или творожник. Мен ғадәтсә, егетләргә ират қатнашчыларға булышам. Аха. Сен ашу нәрсендә вообще спецмы, юкмы? Ну мен менә мондай әйбердә спец түгел, мен күбрәк макарон пешерәлем. Ярар. Ну юк, макарон түгел, әйдә паста диге әле. Паста. Паста дигәч уже Сенің ата-бабаларың Италиядан мәлі? Паста. Шул яктан. Шул яклардан. Теге Зәйрәне шул Италия белән нидә бит инде. Шиктә. Читтә. Шуңа күрә башта әйдә нитик башлый инде. Әйдә, бисмилла әйттек дә. Сен хәзер әкренләп эшли башла, яме. Мин сен эшләгәндә безнең тапшырыбызның генераль партнеры һәм спонсоры турында үземнең жылы кайнар сүзләремне ирештер. Шунда сал менә бар. Шун ирештерәчәкмен. Сен әкренләп. Тавышламыйча, әнә әкренләп әкрен. Тапшырыбызның генераль партнеры Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара Сөүдә маркасы белүегезчә ул инде вакыт белән сыналган савыт-саба. Үзебездә Рәсәйдә Кукмарада җитештерелә. Әлеге шәп, заманча, тәмле пешерә торган савыт-сабаларны, казаннарны, кастрюльләрне, табаларны, нержавейкадан менә шундый материалланма дип әйтерсең. Аларның төрле стильләре бар. Тренд стайл, анда гранит ультра һәм башкалары. София дигән линияларда бар әле аларны алырга мөмкинсез. Сез интернет кибеттән, менә бу интернет буенча бик зур специалист, интернет кибетләре. Әйе. Интернет кибетләр буенча зур специалист, бик җайлы, бик отышлы һәм арзан күп салмый, арзанрак та чыга бу. Кара, син сөтне син саңа сала аласың. Мен Син менә сыйык шулай. булса ничисең аннан соң син аны ничек куертасың? Син аны Творог. Ремчик бар бит. Ярар, шулай булсын, тукта. Син шуны эшли тор әлегә, ярый туктаттым әле. Шулай җәмәгать инде бар аларның үзләренең фирменный кибетләре. Кукмарада фирменный кибетләре бар. Казанда 4 адресы буенча. Син кайда торасың, кай тирәдә якынча? Монда Казандамы или Квартал, Муартал. Мин Советский районда. Менә Советский районда, Азинда. Менә синең өчен бар аларның кибетләре Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк Сөүдә үзәгенең беренче катында. Бик якын булмаса, Павлюкин урамы 114. Бу центрга якынрак. Айрым кибетләре бар. Бар Мусин урамы 23Б кварталда яшәүчеләр өчен. Һәм дә Авет үзелеш районында булучылар өчен Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан бәхетле кибетенең беренче катында. Менә бу табалар. Табалар, кастрюльләр, казаннар, менә иратлар эчендә шундый шәп казаннар бар. Син дачаң юкмы? Син квартирада торасыңмы? Квартирада торам, әйе. Дача, маша, Ну, авылга кайтабыз инде. Авылда, менә авылга алып кайтып куй. Менә шундый учак казаннары барларын. Шундый җайлы, шундый уңайлы әле. Без хәтта үзебезнең авылда яшәмәсәк дә, Әгерҗи районында біз анда махсус берне сатып алып кайтып куйдык. Үзебез белән машинада багажга җитмәс өчен. Менә беләсеңме, менә бу реклама булганга түгел, но мин әйтә алам, Кукмараның савыт-сабалары дөрестән дә безнең өйдә Кукмара гына. Чөнки Бездә шул гына ул. әйе, чөнки ират өчен бит инде менә берәр нәрсә пешергәндә аның иң авыры аннан соң жуырга. Ә монда Әйтәлем, менә монда шундый
Sürtüп алдың шүпрәк белән. Шип-шиста, бер нәрсә кийми, шунда. Шуңа күрә бик әйбәт. Жудырталармы? Сиңа да. Әйттем бит инде, минем дусларым да шүпрәк, үзем дә шундыйрак. Ага, рахмәт. Дәвам итмәсәм дә була. Шул. Сау айда. Эремчекне салам хәзер, менә шулай. Кара әле, бу сине хәзер куермаса, мин Нишләтим? сорарга тиеш мәҗбүр булачакмын тагын оны сорарга. Безнең редакторлардан. Миңа калса, аны коймак итеп тәмләтеп нитергә. Юк, кыймак булмас инде аны кыймак. Кыймакка бик нык сыек кирәк булачаклар. Бугатып кара, ләйдә. Так. Юк, әзгенә куертасы калды. Бу бар бит әле безнең. Әйдә әле, монда сал әле. Сразу. Әйдә шикәр салабызмы башта? Әйдә шикәр салабыз әле. Тындырабыз, күпчегрәм шикәр. Тәмле булсын. Иң мөһиме тәмле булсын. Тәмле булсын, бергә булсын. Ну, Кстати, менә калса. син духовкада пешермәкче буласың бит, шулай бит. әйе. Гранит ультра әйттем бит, шундай линия бар. Шулай күп мараны куямы? Бу нидә Духовкага сала торган. лазанья пешергә шәп инде. О, лазанья исключительно шәп килеп чыгам. Менә әгәр дә лазаньяның ингредиентларын куйган булсагыз, пешерим. Сырникны пешерә белмим. Юк, ну син була якын килдең үзең. Ну, беразна куертырга кирәк, беләсеңме? Әйдә салып калар әле, Рамил. Әйдә, Рамил, иҗатың турында. Син кайда югалып тордың? Югалдыңмы син, юкмы? Миңа гына шулай тыелдымы ул? Юк, сиңа гына тоелмады. Дөрестән дә мин бераз гына иҗатка 2 ел шамасы. Ну, беренчедән, менә шул 18нче елда, 19нчы елдан мин дә бераз әзрәк иҗади кризис дип аталар бит. Сүрпәнә идең. Әй, әзрәк. Шундый иҗади кризис булды инде минем. Нәрсә булды сиңа? Белмим. Иҗади кризис. Просто исе килмәде инде. Иҗади кризис белмим. Булган җырларың бар ие. Әйе, һәм белмим инде. Әзрәк сүрелеп шунда, бәрелеп, сугылып бирдем. Аннан соң өйләндең инде син бит әле өйләндең. Балаң туды бит әле синең бу вакытта. Аллаһка шөкер, бик бәхетле. 2 яшьлек кыз үстерәләр. Илиза белән. Хатыным бик әйбәт, чибәр, уңган, булган. Тәмле ашата. Мишәр кызы. Шәди бит яхшымы үзе? Үзе итә яхшы. Син багың бер сүзендә. Минем монда сценарийда язылган үземнең нәрсә әйтергә кирәк. Мишәр кызы кайсы якны, кайсы район? Ул Яңа Шишмәдән. Яңа Шишмә. Ну, тамырлары белән инде. Үзе былай Шалыныкы, без икебез дә Шалыдан. Шул, аннан соң 20нчы елда бит инде безнең пандемия. Китереп бәрде. Әйе. Шуннан Тегесе, монсы тегесе. банкетлар бетте, концертлар бетте. Һәм мин уйлый башладым, әйтәм, нинди дә булса, Шөгыль кирәк. альтернатив юл кирәк. Иҗаттан тыш. Нәрсә булды инде ул? Альтернатив юл. Ул минем булды маркетплейслар. Маркетплейсларда Тимит интернет кибетләр аша. Мәсәлән, әйберләр сату. уңышлы гына килеп чыга. Аллаһка шөкер. Аллаһка Без шөкер. хәзер исемнәрен атып тормыйбыз. Ну булай нормально. Әйе, әйбәт, Аллаһка шөкер. Ну шөгыльләнсәң була инде. Любой җирдә кебек, менә эшләсәң, була. Эшләмәсәң, булмый. Юк, китереп бирмиләр. Әйе. Менә бу шундыйрак консистенциялы әйбер килеп чыкты. Менә минем Кара, монда бар 2 вариант, әйме? Рамил. әйе. Мин сине күптән беләм. Ага. Теге дус буларак инде әйтәм, син әйтәм әйтәм. Дустым аша бетерим. Мин сиңа он тәкъдим итә алам. Хәзрәк. Редакторлар әйтәм дә китереп бирәләр. Һә, онымы? Улта. Һәм синдер инде куйрак әйберләр ясыйсың мәтә мин әйткәнчә шуны тегемдәй. Ну, сәло. Сырниклары. Яисә, син моны шуй дип хәзерне саласың да, шундый консистенцияны әйберне узатабыз. Ну, менә булай салсаң, ул запеканка булырга может. Әйе. Әйдә запеканка пешерәбез. Безнең Әгәр дә кагыйдәләр булды икән, әйдәгез кагыйдәләр буенча юк, кагыйдә юк монда. Кагыйдә Юк юк. теге, менә шушының хәтлек иремчек, шушының хәтлек он диелгән икән. Юк, әле мин сиңа брат әсем килә, моны бөтен ситендә кулланып бетерә кирәк. Ансы просто ишәргә түгелме сагында. Юк, шуңа әйдә нәрсә була шул була. Әйт, ничек эшлисең? Сырник арасысыңмы? Сырниклар ясыйбыз. Я сырник. Димәк, сиңа он кирәк. Әйе. Әйдә без сиңа он бирәбез. Рамил менә сиңа он. Ой, рәхмәт. Моны хәзер үлчәп салырга кирәк инде. Ну, булгаталарга кирәк. Без менә шу Карап кына. Ага. Син димәк, спагеттилар пешерү буенча син оста, бәрәңге кыздыру буенча остадыр инде. Юк, бәрәңгене кыздыра белмим.
Менә кайбер кешеләр кыздыра бит бәрәңгене, ни итеп прям Тәмле итеп теге. китердәп тора торган итеп бит. Менә Минемгә мин ул пешеп бетми, я көе. Менә уртасы юк. Менә ул Димәк, син тулай торакта яшәмәгәнсең дигән нәтиҗә чыгарам мин. Тулай торакта яшәдем мин 1 ел. Ләкин мин анда хәйләкәр булдым. Син күбрәк ашарга Мин күбрәк ашый идем. Мин күбрәк эш беткәч шуңа кайтып җитәдер. менә шундый ни булсын әле бу теге чисто сердечное признание. Әйтәле. 10 елда Так, тулай 10 елда, торакта әйе. яшәгәндә Ага. без 4 егет бер бүлмәдә яши идек. Так, әйе, Бик нормально. ашысы килде дә безнең продуктларыбыз беткән иде. Әйе. Һәм Шишиле. кухняда тәмле ис чыккан иде. Кухняга чыгып, короче, нидер кызларның макароннарын ашадык без. Ул кызлар, әгәр дә сез хәзер бу тапшырны карыйсыз икән, гафу итегез инде ман. Әйе. Сез чакта була инде. Мин үзем бер кашан аша яшәмәдем, чөнки без 5 егет торадыр. Без шалт-шалтта чист тартып, нитеп тартып үзебез яшәдек. Ләкин бары безнең 5-нчесе хәйләкәр. Ул менә сизеп, якынча вакытын мен, мәсәлән, без факультеттан кайтабыз. Ул сыңарып кала инде. Мин баянда олыйм әле, заниматься безгә заниматься керек дип, бераз сыңарып кайтам дип. Ул шамал итәк, булар кайтып җиттеләр ди хәзер. Бәрәңге чистарталар. Ага, хәзер пешерергә куйдылар. Якынча бер ярты саат 45 минут саныйда. Без менә вакытында менә өстәлгә куябыз гына, мәтеп ашарга утырабыз гына, әйме, табаны. Бу ишек начар. Җегетләр, нәрсә булышым итеме хәзер, нәрсә итим дигән булгы инде менә шулай. Ярар. Син яңа Ярар инде Радик, әйдә, ярар дип әйтәм Син исемле. яңа гына мине сүрәтләдең. Менә, ярар Радик, әйдә, ашарга утырын, ярар булды пеште дип. Менә һәр вакыт эшләп буладыр. Менә. По-моему, менә бу консистенция. Менә ул Радик син булгансыңдыр. Бәлки. Юк, булды, нормально булды. Бир булды хәзер бер эшебез, яма. Әйдә, өйрәтә димә инде. Ну синең бит тәҗрибәң Зуррак, күбрәк. әйе. Күбрәк. Зуррак, күбрәк. Так. Әйдә май салабыз. Яма. Төбенә. Күп кирәкме ул май? Дөресрәге узуррак була да. Күсрә. Тәҗрибә. Тәҗрибәме? Ну, ничек тәрҗемә итәсең инде? Зуррак дисәң дә була. Тәҗрибә, күбрәк дисәң дә була. Бу шарактан ничек тә дөрес була. Самое главное тәмле булсын инде. Менә шунысы өчен генә әйтәм мин. Әзрәк дулкынланам, уйлыйм, тәмле булмаса нишибез аннан соң. Тәмле булмаса нишибез? Сиңа Табасыз биреп кайтып җибәрәбез. Табасыз кайтып китәбез. Әйдә. Так, менә калак алырга ярыймы соң? Ярый калак белән диде. Ана теге күрәсеңме? Шунсын ай, во. Шу аласың да. Шалдык монда утыртасың. Ага. Карагыз. Иллюзия кара. Шая, вот. Әйбәт. Менә бит. Була бит. Икене китте диләр. Ну, анда бик тәмле сырниклары. Так, Аны бар вообще имени? әйтергә ярыймы, юкмы? Yo, әйт, ярый. Китләр бит инде алар. Әйе. Юк бит Анда бик инде. тәмле сырниклар бар иде. Без бик яратайык менә хатын белән шул сырникларны алып пешерергә. Менә бит. Хәзер үзем пешерә беләм. Икене Булды. кирәге дә юк. Хәзер 8-нче хатын туган көне качан? Хәтерлисеңме тизгенә? 25 ноябрь. Нәләр. Димәк, ул тизрәк туган көне тизрәк җитәчәк 8 мартка караганда. Туй көне качан сезнең? Туй көне безнең 1 июль. Менә 1 июльгә туй көне әзерләйме? Беләсеңме, безнең вообще бик кызыкны. Ни? Даталарга бик байбыз. Безнең никах көне булды 30 сентябрь. Язылыштык без 11 май. Туй булды безнең июльдә, 1 июль. Разброс бик зур сездә. Булгандыр инде, булар. Инде булгандыр дип белмәйм. Без шундай гына ашап бетерәбез. Бисмилла әйтәбез дә. Менә шунда сырниклар килеп чыкты. Булды. Эш бетте. Сөтен эчәбез генә инде. Идеально. Әйе, сөтен эчәргә була. Сөт файдалы. Син сөт Таратам. Бетте. Без әле хәтта беләсезме, теге рецептны син сөйләмәдең бит әле. Ага. Минем уйлавымча анда шул принцип иде. Просто бутарга, турарга. Уласында нәрсә. Ярар, Рамил, безнең хәзер реклама булачак. Яшьлегем бар, җибәрдегем бар. Буларны җуып керәсең хәзер тиз генә, әйме? Аннан соң рекламадан соң дәвам итәбез.
TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итәм. Бездә кунакта Рамиль Закировский, Кадир Исманның клипы бар иде. Эх, ничек әле? Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар бар иде. Клипы шәби аның. Клипы шәби. Кызык Хәзер иде. дә шәп ул. Хәзер ул һәммәдә актуаль. Команда не? Балалар белән әбиләр бабайларында бит. Шулай бит? Искә төшерсәң, ул клипны без ничектер спонтанно гына уй килде безгә. Ниченче елда булды әле ул? 15-нче, 16-нчы еллар. 15-нче, 16-нчы. Шул тирәдә. Шәп иде. Спонтанно гына килде. Теге башта безнең идеялар грандиозрак иде. Менә без күргән идек кемнең әле ул Psy дигән җырчы бар бит инде корейский. Аның бер клипы бар иде. Аның анда юк, Daddy дип атала. Daddy. Аның анда бала, бәләкәй бала, но аның бите белән. Аннан соң картая барыбер аның бите белән. Менә шундыйрак идея бар иде. Аннан соң без карый башладык да техник яктан ул әйберләрне эшләргә бик авыр икән һәм без булдыра алмыйбыз. Һәм шуннан менә шушы идея килеп чыкты. Анча безгә именно минем чыраем кирәк. Ни өчен? Әйдә булай гына ясыйбыз. Башта балалар, яшүсмерләр, аннан соң уллар. Менә шундый идея. Яхшы идея. Хәзер аннан соң син бер клипың бар кадәр син ала кайтасың анда. Ансы бар. Туган якка дип атала ул. Ансын без туган якка дип атала, ләкин без аны төшердек муслимдә. Нормаль урыннан төшергәнсез мин муслимкә ул бит. Ну бик матур җир, бик матур җирләр, безгә бик мактадылар муслимдә. Шундый теге инфраструктура бик матур, табигате бик матур дип инде. Шулай мактадылар да без бит Татарстаннан. Без бит яратабыз Татарстанны. Безнең өчен Татарстан ул безнең туган як, шуңа күрә без әйтәбез, ничек муслимдә төшермәскә. Муслимгә төшердек. Хәзер инде менә соңгы клипыңны әйтик әле, Каракаймы ул синең соңгы? Каракай дип атала. Каракай. Кубинка дигәнме син? Кубинка. Анда синең хатының да уйный. Хатын да уйный, анда Бу Каракай. Кызым да уйный. Кызың да уйный. Кызым да уйный. Анда София исемле актриса ул. Ул Казанныкы кем ул? Кем ул? Ялгышмасам Азнакайныкы үзе. Азнакайныкы. Син мислим Азнакай һаман бер тирәдә җирисең икән. София, ул Суфия буладыр инде. Бәлкем анда безнең теге Артур Мазерда катнаша ул Азнакайныкы, кстати. Артур, Сам белән дуслар? Без аны белән классташлар бит, Артур белән. Хәтта классташлар. 5нче класстан 9нчы. Шалда бергә укыдыгыз инде. Бергә укыдык. Хәзер дә аралашып яшибез. Так. Иҗат итәбез менә бергә, иҗат итәбез. Хатының көнләшмәдең син дисең Каракайга. Җыр язасың анда. Берсен генә әйткәндә хатынның тәкъдиме дә булды бу гая ул. Әйдә клипта берәр гади булмаган актриса табабыз дип, Каракай. Ну булай афроамериканка түгел инде ул. Шуңа митем, әле соралым бит ана кем ул дип. Кубинка дип, Кубинка. Куба. Вот. TMTV Production'га бик зур рәхмәт. Алар белән төшердеңме син? Алар төшерде. Без бер көн эченә сыйыша алдык. Менә бит. Яхшы. Профессионализм дип атала инде ул. Профессионализм. Дөрес. Төшердек. Идеялары бик ошады, төшерүләре бик ошады. Теге нәтиҗәсе дә бик тиз булды. Процесс. Яхшы. Һәм миңа калса, белмим, мин үзеңне теге кеше объектив билгели алам икән, юк микән? Ну минем фикергә бик шәп булды. Мин карап чыктым, минемчә бик яхшы, җиңел, рәхәт карала торган клип шундый. Бу димәк син яңадан иҗатка әйләнеп кайттың дигән кебек, шулаймы? Ниһаять, минем творческий кризисым I'll be back. Юкка чыкты һәм мин хәзер иҗат итә башладым яңадан. Ярар, җырларны үзем иҗат итә башладыммы? Мин сүзләрен күбрәк язам инде. Сүзләрен үзем күбрәк язам. Музыкага кагылганда менә минем башта бар көйләр, ләкин мин аны әлегә ничек иҗат итәләр, ничек вот. Ничек уйныйлар, син бер инструмент уйный беләсеңме? Гитара да уйный беләм. Әйбәт бит инде. Менә гитарада аккорд алсында. Менә шуны уйнап бирәсең. Ну, башта син киен башта чыгара аласың. Аны сиңа берәр шагыйрьгә бирсәң, ул сиңа текстын да өстеннән язып ата. Яисә әзер текст аласың да. Дип тырышасың шулай. Мин күз алдына китергән инде барбер теге аранжировкасын мин теге менә шундыйрак теге бөтенесен бергә итәсең. Юк, аранжировка санасын барасың да аранжировщикка.
Менә шул иннәне бирәсең дә, менә шул итеп кирәк иде. Менә, может быть, синең киңәшләрдәнсең булат, может быть, менә тиз арада минем иҗат иткән, может быть, минем исемгә өстәлер автор, башкаручы дигән Бәлкем, сүзләр. бәлкем. Җырның исеме иннәне. Әйе. Шундый булачак. Син әле алып бара башлаган икәнемчә безнең яшьлек тавышы. Яшьлек тавышын алып барам, әйе. Гомумән әйткәндә, TMTV Спасибо. белән теге связьләр дим, Элемтә ныгый. Бик зур рәхмәт. Бик ошый алып бару. Мин инде моганчы бит инде алып бару буенча эшләгән идем, алып баручы булып. Яшьләр тукталышы тапшыруын алып барган идем вакытында. Әйе. Анда мин байтак эшләдем, 5-6 ел. Корреспондент булып инде. Юк, алып баручы. Алып барышылар. Алып баручы. Яхшы. Эшләдем, миңа бик ошый иде, һәм менә ниһаять Син кабаттан телевидениедә. Әйе, мин телевизорда. Сәлам, әни. Мин телевизорда. Кызым. Ярар. Һәм тагын бер проект на Шалт Мөхәммәтҗан. Бу инде миңа калса теге татарча стендап кебегрәк шундый рәхмәт. Татарча стендап, әйе, ул проектта мин үземне Үзеңне сынап караган. Әйе, сынап Сөйләп карадым. караучы буларак, сөйләүче буларак. Әйе, сөйләүче буларак. Менә беләсеңме, мин резидент. юмор буенча мин инде күптән күзәтеп барам, мин инде күптән карап барам, ул КВН уеннарын, ул гомумән әйткәндә татарча гына түгел, рус, Америка стендапларын да бик яратып карыйм. Һәм менә быел түгел, былтырдан башланды инде ул. Былтыр мин әйтәм, менә башта йөреп инде барбыр уйлар. Нидер уйлар, нәрсә турында сөйләргә? Нәрсә турында сөйләргә? Менә кич белән йокларга ятыр алдыннан башлана минем шундый творческий процесс. Минем башка килә уйлар, минем башка килә төрле монологлар. Һәм мин берсендә утырдым да, язып алдым инде шул уйларны. Һәм мин әйтәм, бу бит инде стендап. Кая? Барыйм әле Шалт Мөхәммәтҗанга сөйләп карыйм әле. Менә шулай итеп үземне сынап карадым һәм миңа бик ошады, кызык. Карале, мин дә стендап сөйләргә яратам. Миңа да барырга ярый микән анда? Анда менә телисең икән, килеп сөйләргә була. Юк, мин анда жюридә утырган кеше. Әйе. Жюридә утырган кеше дә сөйләп карарга ярый микән дип. Үзеңә бәя куерсың. Юк, чынлап та сынап карар кирәк. Алайса теге жюридә утырасың, теге кешене икән, монысы кызык түгел, монысы шулай, монысы былай дигән кебек. Үзеңне менә анда куйсаң, алар урынына резидентлар урынына, ул бөтенләй башка. Аны бәя бирү бик җиңел, менә уйлап чыгарып, анда сөйләп, анда бит импровизацион моментлар бар, подача дигән нәрсә дә бар. Син үзеңне кай яктан чардыйсың менә? Шул чит ил стендапларын карап, мәйсәндер, аны бит китабы да бар. Стендап язу буенча, сөйләү буенча бар инде курслар тегелләй, былай, фәсмәтән. Дөресен әйткәндә, ул нәрсә турында сөйләдең, ярар, соңгысын? Мин эстрада турында гомумән сөйлим инде. Анда беләсеңме, вот һәрбер стендаперның, һәрбер юмористның дип бит нидер образы була. Син нинди образы? Гадәттә образ, ул инде образ дигәне инде ул стендапта күбрәк менә тормышта син нинди, менә шул направление образы инде. Гомумән әйткәндә, безнең анда бар Әйдә Шаяртның, менә шул Шалт Мөхәммәтҗанның продюсеры Рамил Агдеев, ул да сөйләп бит стендап. Аның образы менә шундый руководитель образы. Һәм ул татарча бик начар сөйләшә. Һәм ул гадәттә менә шуның турында сөйли. Мин инде артист булганга, җырчы булганга, шул тема турында сөйләргә тырыштым кешегә. Концертлар турында, эстрада турында, үземнең маҗараларымны. Мәсәлән, берсенә сөйләп аласың бара кыса, нәрсә сөйләдең? Сөйләгәннәрдән иде. Менә мисал өчен мин анда сөйләдем, менә мин инде рус эстрадасын, безнең татар эстрадасын рус эстрадасы белән чагыштырырга яратам дип. Так, әйе. Карыйм яма гафу ит. Пешәме. Бу бик тәмлегә охшаган. Әйе, так чагыштырасың, татар эстрадасы, рус эстрадасы. Әйе, чагыштырып кара әле. Менә мин анда әйттем, безнең Салаватны бит инде кем белән чагыштыра була? Әлбәттә, король, безнең эстрада, безнең патшасы, ул Филипп Киркоров. Әйе. Только Салаватның үзенә генә әйтмәгез инде, Филипп Киркоров белән чагыштырдым мин аны. Бәреп үтерәчәк сине. Әйе. Аннан соң Әнвәр Нургалиев, ул инде безнең Стас Михайлов. Филүс Кахиров, ул инде Николай Басков, Алтын тавыш, шулай Кремльдә бик еш чыгыш ясый. Аннан соң һәм үземне кем белән чагыштыра алам мин? Ул Никита Малинин. Әйе, шулай ук исемен кайдыр ишеткән бар, но кем ул билгесез. Менә мин дә шундыйрак артист.
Һәм Никита Малинин да үз вакытында бер җыр белән "Я вез для тебя котенок" дип популяр булды да. Юкка чыкты. Менә миндә нәкъ шулай. Эх, дәрт бар иде дидем дә, юкка чыктым. Менә шундыйрак монологлар шулай итеп. Нишаба. Кызык булдымы? Көлдегезме? Була. Һәм инде әлбәттә аның эстрада турында гына түгел, үзенең тормышында булган нинди хатирәләрне сөйлисең дә, бәләкәй чакта булган. Анда белмим, хәзерге вакытта да менә кай вакыт ир белән хатын темасы инде бик күп. Ир белән хатын темасы. Мөһим әйбер менә беләсеңме, вот стендапта нәрсәне сиздем мин. Менә кешегә бик якын булган әйберне сөйлисең икән, ләгәсең кызык була. Шо. Менә күпчелек кешедә "Ух, минем дә шулай бит" дип уйлый икән. Шулай ипотека, шулай кредит, шулай ир хатын мөнәсәбәтләре, бала үстерү. Сән минем чиратта теге кызлар үстерү беләсеңме менә. Мин дә шуны практикада дәрсә кулланырга тырышам. Булай, нишава кебек. Килеп чыга кебек инде. Ләкин эшләргә мин теге үземне шулай ук тәнкыйть итүне бик тотарга яратам. Үземә бик самокритичный дигән кебек. Чөнки камиллекнең чиге юк. Шулай. Ярар, Рамил. Без хәзер күчәбез син белән җиләк апа кышыткан киңәшләрне. Син ризыкларга дип шип кебек. Мин сиңа бер рубрикада әзерләдем. Шуңа күрә әзер булсаң, без синең әле юмористиканы тикшереп тә карарбыз бераз гына. Сөйләштекме? Сөйләштек. Киттек. Җиләк апа, сөйләгез. Сәлам дускайларым, Җиләк апагыз Кышытканованың кояшлы кайнар сәламен кабул итеп алыгыз җанкайларым. Ничек, сез әзерме? Кызлар, гаилә тормышы ныклы булсын өчен, беләсезме нәрсә эшләргә ярамый? Истә калдырыгыз, ялгышып та гаражда тәртип урнаштырырга ярамый. Якында килмәгез. Булай да урынлы-урынсыз яткан берәр тимер кисәген урыныннан кузгатуга өйрәмә куба. Мин бүген шыпырт кына гараждан бер иске тәгәрмәч покрышкасын электреп чыктым бит әле. Оннан менә дигән атынгыч ясап белдем. Резин покрышкага кояш та, яңгыр да куркыныч түгел. 4 җиреннән аркан өчен тишекләр ясагыз да, үзегезгә уңайлы җиргә элеп куегыз. Рәхәтен күрегез, яме җанкайларым. Миннән тагын бер киңәш. Бакчада эшли торган перчаткалар анда-монда аунап ятмасын өчен эш кораллары саклый торган сарайга кир кыстыргычлары белән бау асып куегыз. Менә дигән була. Бакчадагы кырмыскаларны кәхвә шүбе куркыта. Кәхвә шүбен ташламагыз. Кырмыскалардан котылгач, аның шүбен скрап итеп мунчада куллана аласыз. Күзләрегездә бәхет ышкыннары янып торсын җанкайларым. Бүгенгә шулар. Сау булыгыз, пока-пока. Җиләк апага бик зур рәхмәт. Дәвам итәбез тапшыруыбызны. Рамил Закировка уенның исеме. Юган исеме. Исемсез уен. Исемсез уен. Мин сиңа хәзер бер ризык исеме әйтәм. Син аны әйтергә тиеш булачаксың кайсы илнеке? Якынча, син күз аллавың буенча. Һәм нәрсә ул? Мәсәлән, әйттем ди, бауырсак. Әйтәсең, так, бу татар ризыгы, бауырсак ул, бауырсак. Бауырсакны беләм. Аңлашылдымы? Мәсәлән, иң беренчесе шәңгә. Шәңгә. Мәсәлән, миннән үземнән. Шәңгә. Мин беләм шәңгәне үзәйтә. Беләсеңме? Беләм. Душмак. Бездә душмак диләр. Бездә шәңгә диләр. Сибир якларында, Пермь якларында мин әгерҗенеке бит. Бездә шәңгә. Шәңги. Ярар. Анзак. Бу каядыр Азербайҗаннан килгән. Анзак. Какой вкусный. Анзак. Бу беләсеңме нидер? Җәнлекнең арткы бутына даже ошаган. Анзак. Шундый тегә нормаль кызда башлады шуны. Прям бу тегә инде җәнлеккә. Сарыкмы, юкмы? Азербайҗан сарык барганда. Азербайҗанга сарык булсын инде. Сарык буты теге. Төрле соуслар белән. Анзак. Прям анзак соусы. Вертелдә пешерелгән. Анзак. Картка бутын авыздан сулар килде бирә. Анзак. Анзакны тишне батырып барсың. Азнак булса нәрсә булыр? Азнакай. Азнакайда пешергән берәне. Азнакайда пешергән. Тавык буты бар. Азнак. Бу анзак. Анзак, чынлыкта исә Австралия ризыгы. Австралиядә пешерә торган шундый печенье.
Бұл бит овсяное печенье деп аталады. Әйе, афсаны пешені мына анзақ. Анзақ. Ну, меңа сені вариант көбірек ұшады. Аңладың. Мәселе екенін. Так. Екіншісі. Боксти. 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 Бұл Америкадан келген әйбір. Яқын ша. Мына бургер, боксти. Ну, ошаған. Бургер, боксти. Боксти. Нәрселер не болсын? Бұл, білесің ме, боксти. Ну, бірінші вариант келе сразу боксерларның ошамлықлары деймін. Боксти. Боксерлар вес жиғанда әзірленелер. Нәрсе вес бері мәне кішіге бікті. Бігеректі бізде тотарларда. Қомыр вес бері. Тағын нәрсесі, мәне көп ашасаң. Көп ашасаң, баллы боксти ашасым келе. Мәне боксерлар. Тағын мәне ана... Тағын бар әлі бірсі мәне біз. Тотарларда. Жей бой үстіреп зананнан соң. Бәрәңгі істей. Бұл Ирландия ризығы. Ирландия. Боксти мәне шындай. Ризық. Бек қотлы бұға, ел қара. Өндіздір қимақ кебек қотлы мұнда начинкасы да бар дегенлер еме. Бұл картофельный оладьи деп аталады. Ну, Америка деп айтып сені де білдің. Çünkü Amerika'ga da İrlandiya'dan bir kuşlar kuşup gelgenler baralarda da onlarның. İrlandiyeliler Amerika'da aşağı bir көп. Birinci переселенцлар. Bu tege ходи кофені мне, пожалуйста, карамельный фраппучино деген шекілді. Мне сделайте боксти. Боксти жасап беріңіз әлі. Шындықта ол, аладушки. Шулай бит енді міне ала дейсің да сен шындықта. Бар бит әлі. Мәселен, әгер де айтсаң, штрюдель. Яңғыр бит ол штрюдель. Яблочный штрюдель. Apple штрюдель. А бұлай алма пирогі? Алма пирогі. Алма пирогі. Мороженый білән. Яғар, кеттік алдағысы. Алла қайым. Нәрсе бұ, ненде исем. Чаркикан нәрсе екен бұ? Чаркикан. Таиланд. Ярар. Тайский ошамлық. Чаркикан. Таиландта нәрсе ашылар? Бұл бек нейінді? Ашы шундай теге чаркикан. Чиркикан болса чиркан атаған ризық болар. Абылай чаркикан. Ашы Таиланд ошамлығы. Бұрышлары көп енді мұны. Бұл вообще не? Бүжек. Таиландта яраталар бейт. Бүжеклеріне. Карамелда неткен. Мына мұндай зор. Жук. Чаркикан. Чаркикан, жук. Бар шундай жук, чаркикан есімлі. Шуны Таиландта қыздыралар. Қыздыралар да теген етеп бұрыштар білән теге шундай бұрыштар, ашылар. Аны екі яқлап қыздыралар, сені әйлендіресің. Бұлай Жоқ, ярасың. Аяқларын ері бүтін екеліш қыздырайды аны. Екі яқтан бокстилар қоясың, ортасында чаркикан. Ашылсың рахатлы. Бұлай тұрып, ярасың да. Ішіндегі тегін масса қала бетінде, пішкен бетінде қайырын ішінде, бүтін нәрселері. Создайсың бұрышесің. Чаркикан готов. Bizde mesela berenginde запекательler bit әлі pişirirler фольга ішінде. Ondan sonra yaralar da тегінде сыр, салар, май, былғатып ашылар. Мына бұда yaralar da. Чаркикан. Айет. Таиландта. Бұл Чили деген ил бар шундай, Чили. Бұл өзі рагу. Рагу айы. Рагу білесің mesela қобақ. Hem de ит білән пішіре тұрған әзірлетер мұна шундай рагу. Тәмлі көріне шо. Рагу? Чаркикан деп. Хатта емірқаларда бар шындай бәлекегіне. Рецепті бек қатты олы бұғай мен қалса. Сіздер мұнда әуіш кетіргендер де. Так, бітті. Әйде, сен айт менға бірәр езіп, мен білмей тұрған, әйтіп қара. Нәрсе ол болады, шыны білесің ма деп. Мен әйтіп қара. Сен білген, мен білмей тұрған. Так, мен сен айттым, так, шаңға айттым. Пине а-ля водка. Пине а-ля водка? Пина коладаны білемін де, пине. Бұндар коктейль. Жоқ, бұл дұрсын әйткенде, ішімлік білем, вообще бәйлі түгіл. Жоқ мұны? Исіміндегі водка дегенне ол ішімлік түгіл. Біз аны просто көнеккенбіз водка, ішімлік деп білдірген. Ал бұлай нәрсе? Бұлай ол паста. Әйтемет мен сен, мен итальянец болып туарға ешікші болғанмын. Өттіресің сен паста болғанмын. Паста, аны недедер соусында ингредиентлар бар, шоңа бізге аңлатқандар,
Шуңа шундый исем дип инде. Чахак били. Ансы мин ашаганым да бар бугай әле. Мен күптән түрдән рецепт Дөге куйдым. белән итләр, ниләр бу тәмле инде. Тәмле әйбер. Тәмле. Но анда дөге дә юк, брат. Дөге юк? Чахак били ул грузин ризыгы. Минем кирип карарсың, бер социаль челтәрдә бар ул. Ничек әзерләргә? Понял. Ул тауык ите белән әзерләнә торган. Чахак били кыш. Ага. Грузияда аны шул теге бар бит хашлама. Ага. Хашлама ит белән бит монда ит белән. Теге сарык ите белән гадәттә. Әйе. Бу тауык ите белән. Почти. Тур шулай казанда Шулай казанда тауык итен кыздырып, әйләндереп, шайтып нормальный шундый менә мондай ризык. Ул тиз пешә беренчедән. Чөнки сарык итен зак әзерләргә кирәк, бу бик тиз. Шулай тутырасың яшелчәр, кинза, петрушка, укроп күп итеп тутырасың. Һәм хмели сунели кирәк. Менә шул. Булды. Хәзер җитә бит. Ул кайтабыз да. Помидор. Билеп пешерәбез. Әйе, күрше тавыгыннан. Булды. Безнең ризык пешеп чыкты. Карагыз җәмәгать, менә хәзер. Әйдәгез, мин сезгә күрсәтәм. Булды инде, монда вакыты да шактый күп узды. Безгә әби булыша, безнең әби бар. Сәлам, Рамил. Улым. Сәмсез. Тик Рамил апайым. Исеме ничек? Әби, просто исеме әби. Тәскирә әби. Тәскирә әби. Ранний мотор ризыклар килеп чыккан. Бу бит печенье булган. Бу бит сырник түгел. Сырник булмады шул бу. Бу тәмле печенье. Сиңа бу кара нидер, бу кыймак. Бу беләсең, пич алдында кабарып пешердең, кабартма кебек менә шундый берләр. Менә шундый бер килеп чыккан. Хәзер миңа җибәрергә тиешләр фотосын. Мин карыйм, дөрес эшләгәнсеңме син юкмы? Без хәзер берничә секундтан беләчәбез. Шулай итеп, дуслар, Рамилнең бик беләсе килә. Дөрес пешергәнме, дөрес әзерләгәнме бу ризыкны юкмы? Әгәр дә син хит якынча бер 80%, 85% якын килсәң дә, мин сиңа табаны бүләк итәм. Юк икән, бигайбәем Рамил. Ну, кайдар, бармы? Ну, буга шәра. Хәтта җиңмәсәң дә син аны сатып алып кайта алачаксың. Шулай булгач, мин сиңа исеңә төшерәм хәзер әлеге табаларның сатучы кибетләрнең дөресрәге адресларын. Дуслар, тапшырыбызның генераль партнеры Кукмара металл сату заводы. Табалар, кастрюльләр, казаннар, кыймак өчен, белен өчен анда. Менә мондай хәтта күрәсезме, лавашница бар, күрәсезме? 350 мм диаметрда бу иң зур. Кыймак, белмим, лаваш пешерә торган таба. Бу эксклюзив. Миндә дә юк, әле һаманда, иемдә. Төрле казаннар, 10 литрга, 15, 20, 25, 30 җәмәгать. Чуен кирәкме анда, башкасымы? Bütün төрле материаллардан бар, нержавейкалары бар, bütün нәрсә бар җәмәгать. Печенье пешерәсез килсә, кухняда яисә урамда барыгыз бу кибетләргә. Әгәр дә барырга яратмасагыз, интернет кибет аша башта аласыз. Кемнәр инде минем кебек шун татар икән, артытып карарга ярата, дип эшләп карап. Баралар үзләренең дәресләргә. Алар ул чиракта баралар Кукмараның фирменный кибетләренә, бар Кукмараның үзендә һәм бар әлбәттә инде Казанда. 4 адрес буенча исемдә калдыр. Павлюк Норама 104. Синнән бераз яраграк. Рихард Зорга 11Б. Уже якынрак. Якын. Әйе, монда бу Горький паркның сәүдә үзәгендә, беренче катында. Мусин Норама 23Б һәм дә инде Ленинградский Норама 27. Бәхетле кибетнең беренче катында. Зур рәхмәт. Инде 9 ел алар безнең белән. 9 ел Кукмара. Так, үзебезнеке. Татарстанныкы. Мин күреп өлгердем, миңа фотосын җибәрделәр. Ага. Ну җегет. Килеп чыгара тиеш булган менә мондый ризыклар. Нәрсә дип аталган? Бу варениклар. Почти инде. Вареник. Аладушек, вареник. Шул бит инде аның исеме. Сөт беләсең нәрсә кирәк булган? Нәрсәгә? Хәтта син бер принципында шулай эшләсәң, мин сине җиңдерә дим. Вареник ясаганнар да Сөткә манганнар. матмаганнар. Сөтне кастрюльдә кайнаталар. Вареникны битан пешерәләр, ишенә салып пешерәләр, беләсеңме? Принцип шундый булырга тиеш. Сөттә пешерә. Сөттә пилмән пешергән кебек инде менә. Пилмән урына инде булып чыга менә шул дигән нәрсәләр. Аңладың бит? Бу катлаулырак рецепт булган. Бу катлаулырак. Син моны минем дә элементына минем ашаганым юк. Рамил, варениклар. Менә бит. Рәхмәт. Син ашуланма, яме. Ләкин, карайлы кайнар. Минем бер шигем юк. Синеке дә тәмле дип. Карагыз әле, җәмәгать. Рамил, сгущенка бармы ди? Булса шундый тәмле булачак ди. Мин аның сүзен тыңладым. Шуңа күрә
Mine guşanka aldık. Hadi başta guşanka soğuk alayım bismillah. Evet mi? Ne yapmam? Karamel Buyurun. Şimdi başına da şey bulamı. Pepe. Pepe. Papa, Temli. da. Guşanka kamanmasam nok papa bula. Guşanka bilen papa papa tuvel. Guşanka bilen papa tuvel. No temli. İlüze. Raminin hatına. Karam. Pişirt yeme. Nişo girip çıkan. Men уже unuttum onun reseptini. Unutma. Kapşonu kalagaş. İşin açıl. Ramil. Temli. Men молодец da indi. Toba atmasan da sen plus bir resept irenip koyacaksın bugün. Albatta men Singrat ol, min de irendim hele mana. Minden de rahmat. men bulat bunda bilasizmi? Men bunda tabarsından kelmedim. Qarabışın tutamlı bulan. Qara jamat yo'q shunday yapmaydi. Men bunda Qo'llab aytdim. seni ko'rarga, Ay, сөйле sen. temli Şurada bitti. rizik pishirib shuni osharga, tomoshachiga o'zimning bo'lgan yangilaklarimni, tarixlarimni Nende yangalig'im bor tag'im mana. Hayya, sening 3 minut vaqting qoldi. Yangilikmi? Jırlar yazsam, mene yana jır çıkardım. Gümürler ütte deb atala. Gümürler ütte ay ay baxit kütte şulay yaşligimdekile qallasım degan. Amin. Bu endi bilasizmi men Shunday bir vaqtni tempo endi bu. Ege tempovoy bir vaqtni sezdim da, men aytam nostalgiya 90-yillar. Umuman nostalgiya ishlab u shunday ko'ngilga o'tib kira turgan ebri bitingda. Yash bora shunday bo'la ol. Shuna ko'ra aytam G'alamat. ko'ngillarda deb. Ham klibini da mana shulay tirib tushirishga o'yladim hali. Mana hozirgi vaqtda hozirlik bora. Shunday 90-yillarni esga tushirib. Yo, beyzbolkalari bilan. Ay, 2000. Menda borni, men bilan kishilar kimlar seni bo'lisha ola. Rahmat, mana bit. Ani birinchisi men. Yarar, biraj qaytirsin. TMTV Production bilan birga Alloh bersa pishiramiz. Adirsa pishiramiz. Pishiramiz, yami? Ramil. Yetib bitiring dedi. Bo'ldi. Bek zo'r rahmat senga kelganing uchun. Ijodimda senga men o'ngishlar tilab qolam. Albatta, oila baxti tilayman. Gulizam bilan birga qizni o'stirig'iz. Rahmat. Birazdan tag'in birer balakka sholib qo'ydiz hali. Birdagina to'xtab qolmag'iz. Alloh taolo bersin sizga. Tag'in birer bola, bir ikkini ishni yonda. Amin, amin bir. Mumkin bo'laydi degandek. Shunga ko'ra bek zo'r rahmat. Sog' bo'lasham bugunga sen bilan. Ramil, Ali biz sening bilan uchrashamiz bunda. TMTV telekanalida bugunga sen bilan sog'lashamiz. Ham do'stlar siz bilan da sog'lashamiz. Tamli yashik, tamli oshiq, tamli kurashni, qiziqli retseptlarni har hafta sayin TMTV telekanalida kuzatib boring. Sog' bo'linglar. Paka-paka.